Күренекле, мәшһүр шәхесләребезне алып килдек, әйме? Әле менә Бөтендөнья татар конгрессы бит быел безнең шәхесләребез дип игълан итте елны. Нәкъ менә шуңа күрә татар халкының бүгенге көндә әйдәп бара торган олпат шәхесләрен, мәшһүр шәхесләрен сезнең белән очрашуга чакырдык, балалар. Менә күп еллар татар гимназиясендә директор булып эшләгән Бәләбәй шәһәрендә Нурмөхәммәт абый Әймә 1996 елда Хәтер кичәсендә татар җәмәгатьчелеге Асиның улы Угыз абый да исән иде. Мәгариф йортында бик матур хәтер кичәсе булган иде. Шуңа күрә эзләнә, аның нинди тарихи этаплары булган балалар, әйме? Шул турыда фикер алышып, белемнәрегезне көчәйтерсез, ныгытырсыз. Һәм дә инде, әлбәттә, тагын да безнең бер мәшһүр шәхесебез һәм Бөгелмәбезнең бик яраткан кунагы һәм татар гимназиясенең дә э, яраткан кунагы ул. Ул да булса Фәүзия апа Бәйрәмова. Ул без э, э, ел билгеләде бит инде конгресс. Шул елны шәхесләребез күргәзмәне менә монда гимназиядә оештырып, шуңа конференция үткәрүләренә мин бик шатмын. Шәхес булган, аңа бастырдык. Икенчесе Шәриф Камал, Островский урамында, Казанда яхшы гына Китап. Көнен билгеләп үтәбез. Кемнәрдер урамда моны билгеләп үтә, кемнәрдер шушындый залларда, кемнәрдер китап язып, кемнәрдер мәкалә язып. Әмма һәр халык үз телендә сөйләшә бүген. Бу бик зур байлык. Һәр халык үз телендә сөйләшә, үз телен саклап калуның юлларын эзли. Менә без дә шушы юлларны эзлибез. Ул юллар менә сез. Без инде әйтәсен әйттек, язасын яздык, сезгә калдырабыз. Ул телне саклаучы, аны дәвам итүче, кадерен белүче, бездән соң китаплар язучы ул сез, балалар. Шуңа күрә инде без менә бүген тарих мәйданчыгында тарих белән бәйләп аңлатырга тырышабыз бу туган тел мәсьәләсен. Чынлап та, быел Татар конгрессы 2024 елны шәхескә өчен утырган. Нәрсә өчен хөкем иткәннәр, ничек үзен тоткан һәм нинди аның төрмәдән утырганы без нинди сабак алырга тиешбез. Менә шушы төрмәләр тарихын яздым. Шуңа күрә хәзер күчәргә уйлыйм Һади Атласи темасына, чөнки безнең менә бүгенге мәҗлесебез, очрашуыбыз ул Һади Атласи белән бәйләнгән. Сез әйткәнегез бармы, менә 30 ел инде монда килеп, бөтен дөньядан татарлар февраль аенда ни өчен Хәтер көне уздыралар? Бер караганда бит хәтер көне 15 октябрьдә Казан алынган көнне уздырабыз. Фаҗигалы шәр ул безнең өчен дата. 1552 елның 15 октябрендә без ел саен Казанда хәтер көне уздырабыз. Ә монда Бөгелмәдә дә хәтер көне. Һәм февраль аенда ел саен. Ни өчен балалар беләсезме? Кайсыгыз белә ни өчен Бөгелмәдә февраль аенда Һади апасы белән бәйләп хәтер көнен уздыралар? Әйтегез әле берәрегез. Алар атылдылар. Син баламы? Син баламы? Аларны февраль аенда атып үтерәләр, балалар. 38 елны. 1938 елның 15 февралендә 9 татар кешесен, алар барысы да тарихчылар, анда Туйкиннар да бар име, анда Әхмәт Тимернең әтисе дә бар, өчесе мулла, өчесе язучы, өчесе тарихчы дигәндәй, шушындый затлы 9 кешене, мөсәҗәгатьчеләрнең 11 кешене Гитлер башларны чаба. Монда Сталин, Тугыз татар, тугыз татарның зыялысы диме, Казанда кая атканнарын да, каберләрен дә белмибез. Атып үтерә. Алар 120 була. 120 кешегә бер юлы эш ачалар. Уйлап карагыз әле, 36 елларны кулга алалар, 37 атып үтерәләр. Ни өчен 37 атып үтермиләр? Һәрхәлдә карар чыга 37 елның октябрендә, чөнки Хөсни Камал абыстай обжаловать итә, хикәят итә Мәскәүгә. Шул арада хикәят иткән арада вакыт уза, Каядыр өч ай, ну, барыбер инде Мәскәү үз көчендә калдыра һәм атып үтерәләр. Шуңа күрә, балалар, белеп торыгыз, февраль ае ул Һади Атласины атып үтергән көн. Ай, 15 февраль, без аны алданрак та нидә уздырабыз, ну, февраль аенда уздырабыз. Ә ни өчен Бөгелмәдә? Казанда да түгел, Казанда үтереп, ничек теге Җимсәке авылында да түгел, Чүпрәле, шунда туган бит инде. Казанда атып үтергәннәр. Әлмәттә шәхес буларак формалашкан. Менә Рәйхана ханым Әлмәттә утыра, ул аны бик яхшы белә Әлмәт тарихын. Шәхес буларак формалашкан, Әлмәттә бөтен китапларын Әлмәттә язган. Ни өчен Бөгелмәдә уздыралар? Беренчедән, Бөгелмәдән ул, менә без бүген чәчәк куярга барырбыз, ул укыткан монда. Ул 17 елның ахырында үзенең бажасы Рәшит хәзрәт Яруллин белән, Әхмәт Тимернең әтисе, гаиләләре белән монда күчеп килгәннәр, ике бажай. Шушында күчеп килгәннәр дә милли мәгарифне торгыза башлаганнар. Патша власте җимерелдеме, яңа власть урнашты, әмма ләкин дәреслекләр дә юк, укытучылар да юк совет властында укытырлык. Кайсы качкан, кайсын атканнар, кайсын нәрсә. Менә шушы кешеләр, шушы Һади Апаси кебек кешеләр, имеш, Садри Максудилар, Һади Апасилар алыналар шушы эшкә. Һәм ул монда милли мәгарифкә нигез сала. Милли мәктәпләргә нигез сала, ул вакытта гимназия дип аталмаган. Дәреслекләр язалар, укытучыларын табалар. Казанга семинарларга йөри, укытучылар съездында катнаша. Шулай итеп, ул монда укытучы булып эшләгән һәм моннан ике тапкыр төрмәгә эләгүе менә тоже Бөгелмә белән бәйләнгән. Һәм аның улы Угыз абый монда әйләнеп кайткан.